Начальник штаба Багаудинов, слушаю. Да? Хорошо. Руслан Багаудинов Сәрлебаш районының Ибракай авылында туып үткән. 11 классы тамамлагас Стәрлетамак педагогия институтына укырга инә. Сәрлебаш районының эске эшләр бүлегендә 16 ел хезмәт итә. 2012 елдан Рәсәй эске эшләр министрлыгының Ишембай районы буенча бүлегендә штаб начальнигы вазифаһын башкара. Безнең отделда 200-дән артык кеше эшләй, сотрудниклар. Уларның арасында 40-тан артык сотрудник Северо-Кавказский регионда службала булды. Әлеге моментта 2 кеше Урус-Мартановский районда хезмәт итәләр. Улар турында килән матур гына хәбәрләр ишетеп торабыз, әйбәтләп служить итәләр. Иртәнге оперативка, эштә планлаштыру, бүлек эшләре менән идара итү, күпме йокыһыз һәм тынгыһыз төндәр, төрле катлам кешеләреннән мөрәҗәгатьләр кабул итү, аралашу, итәкчелегенә отчет бирү, җитди һөйләшүдәр. Тик армия сафында авырлыктарга өйрәнгән, киң күңелле, тормышка һәм тирә-якка якты карашлы, коллегаларын һәм итәкчеләрен ысынлап хөрмәт иткән Руслан Нурислам улы эшенең кыенлыгына һис зарланмай. Киресенчә, эше мөхшай, полиция хезмәте абруйлы, яваплы, тынгыһыз, әмма мавыктыргыс ти. Эштән кайтуга мине 2 малаем, хатыным китеп торалар, саклап алалар. Шуңа күрә эштә еңелрәк үтәдер дип уйлыйм. Полиция хезмәткәрләренә халык гомерен һәм иминлеген хаклау, җинаять һәм урлык, көсләү кебек хукук булуларда булдырмау, профилактик саралар алып бару кебек бурыстар халынган. 2021 елда Ишембай районында 772 җинаять эше теркәлгән. Авыр җинаять кылу саны 274-кә җиткән. Кайһы бер юнәлештәр буенча күрһәткечләр яхшыртуга өлгәшелгән. Бүлек хезмәткәрләре тарафыннан 414 җинаять эше асылган. Урлашу очраклары 13%-ка. Шулай ук искән килеш кылган җинаять эше 11%-ка кәмегән. Улар артында әлбиттә полиция хезмәткәрләренең генә түгел, бөтә хукук хаклау органнары белән берлектә тәүлек әйләнәһенә алып барылган тынгыһыз хезмәт ята. Һуңгы елда яшьләрнең дә тап ошындай авыр, яваплы һөнәр хыйлаулары мактауга лайык. Мин Башкорт дәүләт университетының юридик факультетын тамамланым. Полицияла эшләү минең күптәнге хыялым. Шуңа күрә мин бында 4 ай өйрәнсек булып эшләйм. Артабанғы тормышымды полиция эше менән бәйләргә уйлайм. Элекелектән эске эшләр органнары хезмәткәрләре үзләренең батырлыгы һәм кыюлыгы менән билдәле. Уларның һөнәри осталыгы аркасында һәр җирдә тәртип булдырыла. Гражданнарның тынычлыгы һәм иминлеге тәэмин ителә. Хукук хакында торучылар артабанда ямгыять һәм халык алдындагы бурычларын намуслы аткарып эшләрендә тагыла яхшы күрһәткечләргә ирешә. Үзләренең гомерләрен аямай. Районыбызда тынычлык һәм тәртип хакында тора. Тап шундай кешеләр хакында һөйләй Ишембай эске эшләр бүлегендә булдырылган музей. Уны күп елдар инде Рәйсә Мукар кызы җитәкләй. Рәйсә Вафина 45 ел гомерен яраткан эшенә арнай. 27 ел эске эшләр бүлегендә хезмәт итә. 12 ел инде ветерандар советы рәисе вазифаһын башкара. Унан тыш җәмгыять эшләрен дә алып бара. Отставкалагы майор. Балык булмагандар эшләре буенча инспектор булып башлай ул хезмәт юлын. Хаклы ялга административ кануният өлкән инспекторы вазифаһында сыга. Иң мөһиме, гомерем буе тәҗрибәле коллегалары менән эшләү бәхете тиде. Без бит гомер буена өйрәнәбез, бер-беребезгә ярдәм итәбез. Бөтәбез дә бар эште оешканлык менән башкара инек, чөнки бында тик үз эшен яраткандар гына килә. Уважаемые сотрудники и ветераны органов внутренних дел, от всей души поздравляю с профессиональным праздником День сотрудника органов внутренних дел. В этот день хочется сказать слова особой благодарности ветеранам, которые отдали свои года в службе органов внутренних дел и, значит, по сей день вносят свой вклад в воспитание молодого личного состава. Также хочется сказать особые слова благодарности нашим женам, матерям и детям, которые всегда и каждый день встречают нас добротой и любовью.
И невзирая на все невзгоды, мы продолжаем работать и нести службу. Полиция подполковнигі Ильяс Рахматуллин 2021 елдың февраль айынан Ресей Ішкі эштер министрлігінің Ишимбай районы бойынша бөлеген жетеклей. Хукук хагында турысларның артабанда ямгият һәм халык алдындагы бурыстарын намыслы аткарып, эшләрендә тагыла яхшы күрһәткечләргә ирешерләренә ышана.